Сәлам бирдек. Иптәшләр, мин гел дә шүпрәк икән үземдә. Рәисне сүккән була. Былтыр әйттем, оныкны бүтән карамыйм 7-8 яшьләренә хәтлек диеп. Карамады ди. Калдырып киттеләр әпәт. Бу юлы апаем 3-4 көн вообще кәкрәйдем. Ярыйла яңгыр яуган көннәр булды. Бакчага чыгасы булмады. Рәиснең пешән эшләре тоткарланып торды. Ул тегендә подхвати дигәндә икәүләп малай бер бал артыннан икәүләп чаптык. Әнәкәем, үзләре исән сау үстерсеннәр, бер үпкәем генә тигез булып, әйме, моннан соң киленгә дә бер сүз дә әйтмим. Юк, менә исегездә калдырыгыз минем бу фразаны, андый-мондый зарлансам, тагын искә төшерәсез. Аны кыяфәтемне күрәсез бит инде, күз төпләре кап-кара. Йокы күрмәгән ял күрмәгән кеше инде шушы. Мин болай ажгырып торам үзем, әйме. Әлхәмдүлиллаһи шөкер, мин зарламыйм. Балакаем кыштыртатма әле ул пакетны. Юрий нитәме соң башым авырткан чакта? Ни? Ну, бу балага җитәрлегем юк. Даже мин күз алды кызга китерәсезме? Ну, аларның шәһәрдә бөтен условия. Бу почмакта мондый уенчак, тегендә тегелдей. Телевизорында теләгән мультига, колонкасында яраткан җырлары алар аңа уже ияләшеп нитеп тиге хәйләләп нитеп бетергәннәр уже, яраклашып дигәндә инде, әйме. Без бөтен нәрсәсен белмибез дә, безгә иркәләнә дә бит әле ул. Аннан анык булгач әйтеп тә булмый. Балаларга теләсә нәрсә акырадырым, дуңгыз бала дип тә акырадырым шунда, ата ялкау дип тә, соң бу яшьтә ата ялкау ди алмыйсың инде әле, анысы сүздә юк әйме. Юк, менә теге пычранып нитеп керсә дә, әйберне бозса да шунда ничә әйберне ватты инде ул минем уже. Әйтеп булмый, анык булгач. Совсем подорвама. Урамга чыгам дип еллап үтерде. Инде кибеткә вообще без эшкә барган төсле иттереп көндә барып. Алмаган әйбер калмады. Ул коры сарыны ашап, эшләре авыртып. Әстәгъфирулла. Мин әйтәм, ата-анасына әйтмим әле мин моны. Эшен авыртырдым, фәлән түгән дип әйтмим әле мин әйтәм. Ярар. Рәис ышкындырмаса бер. Шул иптәшләр ни? Курортка барган хәтлек булам мин моны. Ата-анасына исән сау тапшырсам, тапшыргач дип әйтергә кирәк, Аллаһы буйырса. Курорт икән, бик рәхәт яшим икән мин. Юк, зарланмыйм моннан соң, эшемә дә зарланмыйм. Юк, бик прекрасно. Үзем предоставленный икән мин. Менә монда үзеңә үзең хуҗа түгел. Бер эшне башлыйсың, 40 бүленәсең син анда. Шул бер ашны пешереп чыкканчы, аш салган әйме. Ул токмашны кисеп чыкканчы мин 70 тапкыр бүлендем. Тегендә монда егыла, үрелә, сия, пышрана. Авау. Аннан алдаштыра да бит әле ул, шуны хәтлек бит инде. Яратканны белә, йомшак урыннарны сизә. Манипулятор малай, только манипулятор. Балакайларым, исән сау булсыннар инде бер үк. Ни, сүз дә әйтеп булмый, конечно, куркыта да, бөтенләй башка җаваплылык икән. Үзеңнең балаңны икенче төрле карыйсың ул, все-таки. Шуңа күрә ни, исән сау булсыннар, тигезлектә үзләре карап үстерсеннәр, безгә шул кунакка гына кайтырга язсын. Үзләренә барганда күрмим дә мин аны. Или итәктә утыра ул тәтәй генә, менә болай кыландырмый ул. Монда авыл җире, болай да кругом опасность дейме. Юк, бөтен нәрсәгә үрелә инде сыерларның су эчә торган казанына кирип чумган бер көнне. Ой! Ата-анасына әйтү юк инде буларны. Юк. Ни? Юк, алай ачуланмыйдыр инде алар мине. Әйткән очракта да әйме. Нитмим әле подробностьларга. Юк әле. Юк, нитмим алай. Мин инде үземчә мин әйтәм, тегене пешереп сыйлармын. Моны булай иттерермен. Мунчалар кертермен, шушлай гына иттерермен дип планнар корган идем. Белеп бирде кирәге барыңа синең гүвәдияләреңнең, нәрсәләреңнең. Әнә чипсы сорый. Синең чипсың нәрсәсе тәмле? Бөтен онык караучы әби бабайлар белән мин. Аллаһ Тәгалә сакласын һәммәгезне дә исән сау карап, ата-анасына тапшырып, үзебезнең иркен тыныч тормышларга кайтырга язсын. Менә шул теләктә мин. Бөтен исән сау тигез булсыннар бер үк.